Bismillah, elhamdülillah, salatu vesselam ala Resulillah. Kıyamet dersleri, cennet, cehennem, uzgan derste bizning bilan cennet turunda söyleştik. Cennetning eng dereceli kişileri turunda söyleştik. Hem nerse dedik? Dereceni bilgili Allah dedik. Hem bu dünyada eng zor derecede bulgan kişiler Allah karşında, elbette alar cennette de en zor derecelerde bulaşaklar dedik. Hem kişinin derecesi anın meşhur buluğu bilen gine tanıla mı? Yani bilgili buluğu bilen gine. Yok. Bularga mümkün şunday kişini bir kim de bilmey. Lakin belki cennette ol en dereceli kişilerin birisi bularga mümkün. Şu an göre anın aytik kişinin derecesin, hakiki derecesin anın Instagram'daki patpişikler sana aytmay, like'lar sana aytmay. Şu an göre biz sizin bilen ülkenler arasından kimler en dereceli ayttık? Yaşlar en dereceli 4 kadın kızını ayttık, şulay bit. Hem cennet bilen suyundirilgen 10 kişi, yani isen vakitlarında Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem alarga aytdı, sen cennette bulaşacaksın dedi. Niçin bu büyük ahamiyetli tema? Çünkü bir kişiye de isen vakitte biz sen cennette ya ki cehennemde diye ayta almayız. Çünkü biz bilmeyiz. Allah Teala anı günahlı deyip görsek Allah keşirgen mümkün. Allah ana tevfik verip ol senden yaxşırak bularga mümkün. Şulay bit. Şuna göre bir hükümge de hüküm kılıp ayta almayız. Sen cennette ya ki sen cehennemde diye. Hatta mesela bir izgi ölüm bilen ölse degen, mesela şahit mi nime andilarga da biz şahitlerden bulsaydı diye aytабыз. Şulay bit. Şuna göre bu bir neyinde? Kimler nedir? Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem aytdı. Sen cennette dedi. Hem alarның sonu unav. Yarar bugün cehennem. Hem belki bugün bizning soңгы ders bulur indi. Ramazan'a kadar. Anlarsın indi Ramazan'dan sonra inşallah. Cehennem ahirlerinin hasretlenüleri hem yalvarıp ökünüleri, yılavları. Şular turunda söyleşebiz. Elbette kafirler cehennem gazabın kurgenden soň, cehennem gazabın tatıgandan soň alar hiç şeksiz bir katı ökünecekler. Они будут очень сильно жалеть об этом, сожалеть. Hem alar küfürlükte bulganga bir katı ökünecekler. Alar peygamberlerge yermegenge bir katı ökünecekler. Alar Allah bergen gümürlerin hayırlı bulgan izgi gamellerge bağışlamaganga bir katı ökünecekler. Kur'an ayetlerin işitmeyenge bir katı ökünecekler. Hem neşular turunda biz bir neçe ayet. Min bütünüsünü okumayım. Çünkü vakitimiz şekli, sıyışalmayız. Bir neçe ayet, lakin bu ayetler de subhanallah bir korkunuş indi. Şularның birisi El-İnşiqaq. 10-cı, 11-ci, 12-ci ayetler. Mine bunda söz bara indi Allah Teala nişik etip gamel defterlerini tarata. Gamel defterlerinde yazılgan nerse kişilerinin kılgan işleri. Bütüne bir protokolni şahitler var, ferişteler yazıp koygan, bir kitip koygan. Mını bir kimde başta tartalmay, bu min tugil dip de aytalmay, ol yuğalmay da bir kayada. Şuna göre nerse? Mine şuşu gamel defterlerin kişilerge birgende kullarına bu kimnindir gümüründe en şatlıklı mizgil bulaşak. Kimnindir en hasretli, en kaygılı, en ökünüşlü mizgil bulaşak. Kimlerindir gamel defterlerin, biz gamel defterlerin biruni kıyamet derslerinde, kıyamet günde öğrendik indi. Şulay bit. Hazır indi ol temaga kirmeybiz. Köp bilemiz, eğer de hayırlı kişi bulsa, gamel defterinde izgilikler yazılgan bulsa, nişik bireşekler gamel defterin? Ha? Oldan bireşekler, hem un kuluna bireşekler. Şulay mı? Hem un kulga birilgen aytik diplom deb aytik mende, rezultatı egzameni ol kişini cennetke alıp kirecek. Eğer de kişi hayırsız bulgan iken,
кәфир, имансыз, гынахкар, аңа гамәл дәфтәрен, аның гамәл дәфтәрендә бит явызлыклар булачак, аңа ничек бирәчәкләр? Яки арттан һәм сул кулына бирәчәкләр. Әлбәттә, икесенең халаты ике төрле булачак инде. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә әйтә: "Ва амма ман утия китабаху вара'a зahri." Кемнең китабы, китап дигән сүз бездә инде гамәл китабы димиләр, гамәл дәфтәре диләр татар телендә, шулаймы? Ләкин китап аның ул сүз алынган кәтәбә яктубу, язылган, язма дигәннән алынган. Мәктәп, мәктәп, яза торган урын. Хәтта гарәп телендә мәктәп мәдрәсә. Мәктәп ул ни? Мәсәле, письменный стол. Яза торган стол. Мәктәп дип атала. Булай иң дөрес инде, ләкин безнең телгә шулай кергән инде. Кемгә Аллаһ Тәгалә әйтә, китабы, ягъни язылган, язмасы, гамәл дәфтәре вара'a зahri артыннан бирелә ди, артыннан бирелсә ди, фәсауфа яд'у thubura. Ул ди үлем тили башлар ди. Лучше үлсәм иде, халак булсам иде, юкка чыксам иде. Ва ясла саира, һәм ул янып торган утка керәчәк ди. Янып торган утка керәчәк ди. Менә иң беренче без китергән аят гамәл дәфтәрен сул яктан яки арттан бирелгәннән соң шундук кеше үзенә нәрсә теләячәк? Ул үзенә үзе үлем теләячәк. Бик каты үлем теләячәк. Ләкин үлә аламы? Кыямәтнең проблемасы нәрсәдә? Үлем юк. Хәтта менә бу дөньяда, Аллаһу а'лам, мин психолог түгел, ләкин суицид турында вагазга әзерләнгәндә бераз гына укып утырган идем. Ни өчен кешеләр шул хәлгә бара? Күбесе хәтта яшисе килмәгәнгә дә түгел. Проблемадан качмакчы булалар. Алар нәрсәдәндер качмакчы, котылмакчы булалар. Менә карагыз, кыямәттә дә шул ук табигать. Кеше үлеп котылмакчы була. Все, күзне йомам да, все битте, юкка чыгам. Булмый. Булмый. Чөнки нәрсә дидек, кыямәт көнне үлемнең үзен алып чыгачаклар, сарык форме ни инде овцы дип килә, шулай бит, үлемне сарык хәлендә алып чыгачаклар, һәм үзен суячаклар. Һәм бөтен кешегә әйтәчәкләр, менә үлем үлде дип әйтәчәкләр. Значит, смерть тоже умирает. Шулаймы? Үлем үлде дип әйтәчәкләр. Шуңа күрә бетте, мәңгелек. Сарык суелды, гамәл дәфтәре бирелде, ул күпме генә үлем сораса да үлә аламы? Юк. Ул хәзер газапка китәчәк. Ва ясла саира, һәм янып, кайнап торган утка керәчәк дип. Һич шиксез. Алар бөтенесе беләчәк үлемнең үлгәнен. Ләкин аларның газаплары, үкенечләре шул кадәр каты булачак, алар белсәләр дә бер туктамый сораячаклар үлем. Они будут умолять Аллаһ Тәгаләне, чтоб Аллаһ дал им смерть. Они будут умолять. Кычкырачаклар, акырачаклар, улаячаклар, татар телендә тагын нинди синонимнар бар. Ләкин алар Аллаһтан үлем сораячаклар. Ни өчен? Чөнки алар өметләнәчәкләр, өмет. Они будут надеяться, что смерть аларны избавит от адского пламени. Менә шуңа күрә бөтенесе сораячак. Аль-Фуркан 13-14 аятлар. Ва иза улqu minha makanan dayyiqan muqarranina da'u hunalika thubura. Аллаһ Тәгалә аларны ди шылбырлар белән урап, кысып, сытып, тагын да тар урынга аткач ди, алар шундук үзләренә үлем сорый башларлар ди. Алар бик каты Аллаһтан үлем сораячаклар. Үлем, үлем, үлем. Һәм لا تدعوا اليوم ثبورا واحدا وادعوا ثبورا كثيرا. Һәм аларга нәрсә дип әйтәчәкләр? Бүген бер үлем сорамагыз, бик күп үлем сорагыз дип әйтәчәкләр. То есть вас ждет полный программа инде, зур газап. Шуңа күрә үлемне берне сорамагыз. Сорыйсыз икән, әллә ничә үлем сорагыз ди. Ни өчен? Әллә ничә газаптан котылыр өчен ди. Ләкин биреләчәкме үлем? Юк, шуңа күрә кемдер шинар, кемдер акырыр, кемдер улар. Әлбәттә бу инде Алла сакласын манзара дип әйтик инде,
ол башқа сыя тұрған, көз алдына келе тұрған, хиялға сыя тұрған әйбір түгел. Мына біз сіздің айттық бит, жәннәттә Аллаһ Тағала әзірләгән, кеше күзе күрмәгән, кеше құлағы ишетмәгән, кешенең хыялына да кірмәгән ниғмәтләр. Шулаймы? Син күпме генә мечтать итсәң дә, хыяллансаң да, син жәннәтне күз алдына китерә алмыйсың. Ул яхшырак, ул матуррак, ул әйбәтрәк. Җәһәннәм дә нәкъ шулай. Монда Голливудның режиссерларының җитми ниләре, нәрсәле? Фантазиялары җитми. Җәһәннәм ул күпкә куркынычрак булачак. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә әйтә: "Ва хум ястарихуна фиһа" ди. Алар анда улыячаклар ди. Улап әйтәчәкләр ди. Нәрсә дип? Раббана ахриджна. Эй Раббыбыз, чыгар безне моннан. Чыгар безне моннан. Нa'мал салихан гайра аллази кунна нa'мал. Әгәр дә син безне моннан чыгарсаң, без изге гамәлләр кылыр идек, элек кылган гамәлләрне кылмас идек ди. Ягъни, әгәр дә кешеләр алар битендә җәһәннәмгә кергән икән, димәк, аның битендә сәбәбе булган, шулаймы? Сәбәбе булган. Алар яки күфрлектә булган, алар җахилияттә булган, ширк кылганнар, гыйбадат кылмаганнар, хамыр ичкәннәр, алдаганнар, нәрсә диләр? Biz изгелек кенә кылыр идек, моңа кадәр кылган гамәлләрне кылмас идек ди. Моңа кадәр кылган гамәлләр булмас иде дип, алар менә монда Аллаһ Тәгалә әйтә: "Ястарихун" ди. Алар улыячаклар ди. Улыячаклар ди. Шулай ук алар үзләренең бүтән гаепләрен таныячаклар. Җәһәннәмдә бер генә бер кеше дә мин гаепле түгел дип әйтмәячәк. Җәһәннәмдә бер генә бер кеше дә миңа минем гаебемнән күбрәк газап бирделәр дип бер кемдә ризасызлык күрсәтмәячәк. Бүтәнесе таныячак, все признают. Бүтәнесе үзләренең гаепләрен, күфрлекләрен, җахилиятләрен, ширкләрен бүтәнесе таныячак. Шуңа күрә Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә нәрсә ди? Ва қалу, алар әйтерләр ди: "Лау кунна насма", әгәр дә без ишеткән булсак ди, если бы мы слышали ди. Ау нaqil, о если бы мы уразумели ди, акылыбызга салган булсак иде ди. Ма кунна фи асхаби сагир, biz бит җәһәннәм утында булмас идек дип әйтерләр ди. Димәк, алар үзләренең ни өчен бу газапны алганнарын прекрасно беләчәкләр һәм моны таныячаклар. Шуңа күрә ишеткән булсак иде ди пәйгамбәрләрнең сүзләрен. Акылыбызга салган, ягъни акылсыз кеше аннан сорау алыначакмы? Юк. Аллаһ Тәгалә бит акыл биргән беренче, аннарысын әйткән, нигә уйламадыгыз ди. 4 кешенең кыямәт көнендә әйттек бит без сезнең белән. 4 кеше будут оправдываться. Берсе шукрак, ул ишетмәгән. Ул ишетмәгән. Менә берәү килгән дә сөйләгән, ул ишетмәгән. Авызын ачып торган. Ишетми бит. Аңа бармаган, ишетмәгән, шулаймы? Аның бар гызыры. Кем ишеткән, ул ишеткән. Кем аңлаган, ул аңлаган, ләкин баш тарткан. Шуңа күрә biz de ишеткән булсак, акылыбызга салган булсак, biz монда булмас идек ди. Мүлк, Тәбәрәк сүрәсе, 10-11 аятьләр. Гафир 11. Қалу, алар әйтерләр ди: "Раббана, эй Раббыбыз, әмәттәнә снәтәйн." Син безне 2 тапкыр үтердең. Син безне 2 тапкыр үтердең, ва ахяйтәнә снәтәйн, 2 тапкыр терелттең. Без мәйт булдык беренче. Мәйттән соң терелдек, шулаймы? Терелдек, яшәдек, Аллаһ җан бирде. 4 айда 10 көн карында ничәдер ел яшәдек тә, аннарысын яңадан үтертте. 2 тапкыр булды, шулаймы? Яңадан терелтте. 2 тапкыр үлдек, 2 тапкыр терелдек. Эй Раббыбыз, 2 тапкыр үтердең, 2 тапкыр безне терелттең. Фа'тарафна бидунубина. Мы признали свои грехи. Булды, без таныдык гынахларыбызны. Таныдык. Фахал иля хуруджин мин сабил. Чыгу юлы юк микән моннан дип әйтерләр ди. Нет ли пути к выходу отсюда? Юк микән берәр чыгу юлы, менә хәрәйтәләр бит, кризистан чыгу юлы юк микән диләр, шулаймы? Менә җәһкемдер әйтәчәк, җәһәннәмнән чыгу юлы юк микән дип әйтәчәк.
ғафирун бір. Ләкин алар күпме генә еласалар да, күпме генә уласалар да, кычкырсалар да, шинасалар да, ялынсалар да, Аллах аларның дугаларын кабул итәчәкме? Юк. Аларның бүтән сораулары, ялварулары кире кагылачак. Һәм аларга хайваннарга эндәшкән кебек эндәшәчәкләр. Чөнки бу дөньяда һәрбер кешегә хөрмәт бар, һәрбер кешенең хакы бар. Шуңа күрә Мусага Аллаһ Тәгалә нәрсә диде? Муса белән Харунга: бар Фиргаунгә, идһаба иля фирауна иннаху тага, факула лаху каулан лаййинан лааллаху ятадаккару ау яхша. Оба ступайте к фараону ди. Хотя Аллаһ Тәгалә беләйме фараонның барыбер исламны кабул итмәячәген? Прекрасно беләй. Һәм нәрсә ди? Ул ди туры юлдан азды ди. Факула лаху каулан лаййина ди. Говорите ему ласковые слова ди. Мягкие слова ди, хөрмәт белән, ихтирам белән әйтегез ди. Бәлки ул төзәлер ди. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә бу дөньяда кешегә хакын бирә. Әмма кеше бу дөньяда кафир булып китә икән, теге дөньядан берни хакы да юк. Все. Бетте аңа, рәхмәт бетте. Аллаһның шуңа күрә ике исеме бар: Ар-Рахман, Ар-Рахим. Шулаймы? Ар-Рахман. Аллаһның рәхмәте бөтенесенә. Кая кадәр гыйлеме җитә, шуңа кадәр аның рәхмәте. Шуңа күрә бу дөньяда имансыз да ашый, һавада сулый, баласын да үстерә, мушрикләрдәген Аллаһның суын эчәләр, һавасын сулыйлар. Ләкин Ар-Рахман, Ар-Рахим, Ар-Рахим кыямәттә Аллаһның рәхмәте аларга бетә. Все бетте. Аларга фәрештәләрдән дә никакой снисходительности, милосердие һәм Аллаһтан да. Шуңа күрә алар белән иң түбән, иң хурлыклы затлар белән сөйләшкән кебек сөйләшәчәкләр. Калу Раббана. Эй Раббыбыз, алар әйтерләр ди: эй Раббыбыз, галабат алейна шиқватуна. Безнең, эй Раббыбыз, безнең бәхетсезлегебез ди. Безне яулап алды ди. Все, прониклась на бүтән әйбердән. Бүтән без бәхетсез ди. Без хәсрәттә ди. Ва кунна кауман даллин ди. Без адашучы халык булганбыз ди. Раббана ахриджна минха. Эй Раббыбыз, чыгар безне моннан. Чыгар безне моннан. Фа ин удна фа инна залимун ди. Һәм әгәр дә без гынахларга кире кайтсак, без залимнәр булачакбыз ди. На самом деле. Без залимнәр, мы будем несправедливыми ди, әгәр кайтсак ди. Қалу хшау, Аллаһ Тәгалә әйтә: Қала хсау фиха ва ла тукаллимун ди. Аллаһ Тәгалә әйтә: хурлык белән монда калыгыз һәм минем белән сөйләшмәгез ди. Оставайтесь здесь в позоре ди, с позором ди, и не говорите со мной. Аллаһ Тәгалә әйтә: булды сөйләшмәгез минем белән. Калыгыз монда ди. Шуңа күрә берсендә кызганмаячаклар, берсенә дә мәрхәмәт булмаячаклар. Һәм әлбәттә менә ул шундый хәл җәһәннәмдә, анарның инде нинди генә, алар ихластан дәва кылачаклармы? Ихластанмы? Они будут искренними, когда взывать будут к Аллаху, Әлбәттә, син монда җәһәннәм газабында янасың, ничек син ихлас булмыйсың? Ләкин Аллаһ кабул итмәячәк барыбер. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә әйтә: "Валау тара" وَلَوْ تَرَى إِذِ الْمُجْرِمُونَ نَاكِسُوا رُؤُوسِهِمْ عِنْدَ رَبِّهِمْ. Күрсәң иде син ди, если бы ты видел ди, Аллаһ Тәгалә әйтә, ничек гынахлы бәндәләр Аллаһ каршында башларын яшәкләр ди менә булай. Бу дөньяда тәкәббер, бу дөньяда ләким, шулаймы? Әмма Аллаһ Раббылары каршында ди, алар тегендә Раббылары хузурында. Күрсәң иде син аларның ничек башларын аска игәннәрен ди. Һәм алар әйтәләр: Раббана абсарна. Эй Раббыбыз, алар әйтәләр: эй Раббыбыз, без күрдек. Күрдек, все күрдек. Алар тегендә күрмәделәр, монда күрделәр. Ва сами'на, без ишеттек, мы слышали. Фарҗи'на нa'мал салихан инна муqinun ди. Һәм син безне кайтарсаң иде ди, кире ди. Кире кайтарсаң иде бу дөньяга ди, без изгелекләр кылыр идек ди. Укымаган намазларны укыр идек ди. Бу дөньяда мең хәйлә тапты, шулаймы? Хатырым начар, анда ни мал карыйсы бар. Элек авылга барсак, безгә гел шулай әйтәләр. Мал карый, аның сыер карыйсы бар. Аның пишән чабасы бар. Хәзер мал да юк, сыер да юк, намаз да юк барыбер. Шулай бит инде.
Аллах Тағала тоқтайлы бұлардың малларын бітіріп қарайым дейді. Бітіріп қарады, барыбір жоқ. Шоған көре іш көп, тігісі бар, бысы бар. Мін хайла тапты. Нәрсе? Мында айталар. Ей Раббым, біз ишеттік, аңладық, болды. Бізні қайтар, біз қазір изгіліктер қылашақпыз. Инна муқинун дей. Мы все убеждены в тебе, в этой истине дей. Бізді еш шексіз шандық дей. Анда бүтінісі шанашақ. Фирғауын да шанды, шулай ма? Ләкин соңы дейінде. وَلَوْ شِئْنَا لَأَتَيْنَا كُلَّ نَفْسٍ هُدَاهَا. Аллах Тағала айтты, әгер де біз тілесек те, har bir kishini hidayat bilan мы бы наставили каждого на путь истины dey. Yani Alloh tilasa ular dunyoda o'q to'g'ri yo'lga bosirlar edi. Lekin Alloh taolo narsa dey, haqqil qawlu minni dey. Mening so'zim haq bo'ldi dey. Mening so'zim turmushqa oshadi. La amla anna jahannama minal jinnati wan nasi ajma'in. Chunki men aytdim dey. La amla anna min hech sheksiz jahannamni to'tirashaqman. Jinlar ham kishilar bilan debdi. Shuna ko'ra Alloh taolo va'da qildi, jahannamni jinlar ham kishilar bilan to'tiram deb Alloh taolo to'tirashaq. Fazuqu bima nasitum liqa'a yawmikum hadha. Ham Alloh taolo narsa deb aytashaq. Şuшы menim bilan uchrashasi kunni unutqanınız uchun şuшы g'azabni totig'iz deb aytashaq. Вкусите это наказание за то, что вы забыли о том дне, когда вы предстанете передо мной. Шо күрә без дә кешеләргә әйтәбез. Аллаһка кайтасы бар. Пәйгамбәрләр дә әйттеләр, Аллаһка кайтасыгыз бар диделәр. Минбәрләрдән дә кычкырабыз, Аллаһка кайтасыгыз бар. Нәрсә генә эшләсәгез дә, нинди генә гамәл кылсагыз да, бөтенегез Аллаһка кайтасыз. Менә шушы көнне онытканыгыз өчен менә бу газапны татыгыз ди. Hâzâ inna nasînâkum dey. Hem Allah Teala нәрсә dey? Менә бу dey. Biz sizni unutuyun dedi. Менә хәзер мы про вас забудем dey. Jahannamga кертәчәк тә Аллаһ Теala, мен сезне онытам dey. Biz sizni unutacakбыз dey шунда. Вазуqu азабал хулд бима kuntum ta'malun. Шуңа күрә мәңгелек газапны татыгыз dey. Кылган гамәлләрегез өчен ди. Не просто так. Кылган гынахлы эшләрегез өчен, җинаятләрегез өчен, күфрлекләрегез өчен, явызлыкларыгыз өчен менә татыгыз шушы газапны ди. Сәҗдә сүрәсе 12, 13, 14 аятлар. Алга таба киттек. Аллаһка ялварып, кычкырып, елап, шинап файда булдымы? Юк. Аллаһ берәрсен кызгандымы? Юк. Берәрсенә мәрхәмәт бирдеме? Юк. Шуннан соң Bular kitelер fərishtelerge. Bizim bir tane cehennemde kimler var? Neçe velalar? 19 gazap fərishtesi var. Bular fəriştelerge yoluna başlayırlar. Belki alarının arasında kimdir sınır kızganır jellerdi. وَقَالَ الَّذ۪ينَ فِي النَّارِ لِخَزَنَةِ cehennem. Gafir 49 50. ayetler. Allah Teala ayette. Cehennem ehilleridir, cehennemge kiruşilerdir, kilirler cehennemnin sakşılarınadır. Они придут к стражам adıdır. Hem nerse deyip aytırlardır. Udu'u rabbekum, Rabbig'izni şaqırığız yerdemge. Rabbig'izga dua qılığız əli, yuhaffif anna yevmen minel azab, bu günni bizden gazapni jingil etseydi. Barığız əli, siz Allah'tan sorağız əli, Rabbig'izdan, Allah bizge gazapni jingil etsin əli bugün dipti, fəriştelerden soralardı. Şundan soň qalu alar aytırlardı. Эвалам таку та'тикум русулукум бил байинат. Неужели к вам не приходили посланники с разъяснениями? Неужели siz bunu bilmediniz? Cehennem var, cennet var, kıyamet var, Allah'ın gazabı var. Sizge peygamberler gelip bu eybirlerini söylemediler mi dip ferişteler sırav bireşekler. Alar nerse dip aytaşak? Birisi de etmeyecek yok dip. Çünkü bütünüsü işitken, bütünüsü kurgan, bütünüsü bilen. Qalu bela. Alar aytaşaklar, hiç şeksiz kildiler. Kildiler. Qalu fad'u. Şuna göre ferişteler aytaşaklar. Kildiler mi? Tegiler aytaşak kildi. Тогда o'zingiz duo qiling'iz deb aytashaklar. Sami maliti deb aytashaklar Allohga.
Һәм нәрсә? وَمَا دُعَاءُ الْكَافِرِينَ إِلَّا فِي ضَلَالٍ ди. Ләкин кәфирләрнең дуасы файдасыз ди. Бұлар бит инде килделәр фәрештәләргә, ялваралар, йылыйлар, сорагыз инде Аллаһтан, фәрештә гөнаһсыз, шулаймы? Бәлки дуасы кабул булыр дип. Ә фәрештәләр әйтәләр, сезгә килмәделәрме? Нигә соң сез монда җәһәннәмдә? Сезгә сөйләмәделәрме? Иман турында, кыямәт турында, Аллаһ турында, газап турында, намаз турында, ураза турында, башка тегеләр әйтәләр, сөйләделәр. Алай булгач үзегез дуа кылыгыз ди. Ләкин Аллаһ нәрсә ди? Кәфирләрнең дуасыннан файда булмас ди. Гафир 49 иллә. Китәләр Мәликкә. Кем ул Мәлик? Главный фәрештә, газап фәрештәсе. وَنَادَوْا يَا مَالِكْ. Алар әйтерләр, алар мөрәҗәгать итерләр ди. Әй Мәлик, لِيَقْضِ عَلَيْنَا رَبُّكَ. Пусть لِيَقْضِ عَلَيْنَا رَبُّكَ, пусть твой Господь покончит с нами дип әйтерләр ди. Раббың безне юкка чыгарсын инде. Әйт инде дип. Сора. Безне юкка чыгарсын дип әйтерләр ди. Qala innakum makithun. Һәм Мәлик фәрештә аларга әйтә, сез монда мәңге калачаксыз ди. Сез монда мәңгелеккә килдегез дип әйтәчәкләр. Аннан китеп катылып булмый. Зухруф 77. Шуңа күрә нәрсә генә сорасалар да, Аллаһ аларга берсен дә бирми. Җәһәннәмнән чыгар дип сорадылар, чыгармады. Юхаффиф алейна. Дай нам облегчение, җиңеләйт хәсрәтебезне диде. Җиңеләйттеме? Юк, җиңеләйтмей. Үлем бир безгә диде. Бирми. Шуңа күрә буларны нәрсә көтә? Нескончаемые, бесконечные наказания буларны көтә. Газап. Шуңа күрә аларга әйтәләр: "Фасбиру ва ла тасбиру саваун алейкум". Вам без разницы, будете вы терпеть или не будете терпеть. Айырмайык уже. Сабырлыкның файдасы юк монда уже. Шулаймы? Сабыр итәсезме сез? Сабыр итмисезме сез? Саваун алейкум. Сезгә барыбер. Для вас это уже все равно, без разницы. Иннама туджзауна ма кунтум та'малун. Дөреслектә сез белегез, сезгә бирелә газап кылган эшләрегез өчен генә. Карагыз, фәрештәләр нәрсә ди? Аллаһ Тәгалә нәрсә ди? Вот эти все наказания вам только за то, что вы совершали ди. Бер кемгә дә Аллаһ артыгын бирми. Аллаһ залимме? Юк. Шуңа күрә кешеләрнең җинаятләре шундый дәрәҗәдә булган, гөнаһлары шундый булган. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә аларга әйтә, сезгә ди бу газап фақат кылган гамәлләрегезнең җәзасы гына ди. Тур сүрәсе 16-нчы аят. Шуңа күрә кешеләр бер туктамый елаячак. Кешеләр бер туктамый аларның күз яшьләре агачак. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә әйтә, "Фальядхаку калилан ва лиябку кафиран" ди. Бик аз көлегез ди, бик күп елагыз ди. Җәзаән бима кану яксибун. Калган аз көлсеннәр, күп еласыннар ди, калган гынаһларына нәтиҗә буларак ди. Нәтиҗә буларак Тәүбә сүрәсе 82-нче аят. Һәм хадис, берничә хадис калды безнең. Адам балалары җәһәннәмдә елаганда бу дөньядагы кебек күз яшьләре белән елаячаклар. Аларның күз яшьләре агачак. Һәм аларның күз яшьләре ага бетәчәк. Аларның елаганнан күз яшьләре бетәчәк. Һәм күз яше биткәннән соң күз яше урынына кан ага башлаячак. Абдулла ибн Кайс тапшыра, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтте: "Инна әһлән нар ла ябкун" ди. Җәһәннәм әһелләре ди, бер туктамый еларлар ди. "Валау уҗрияти суфуну фи думу'ихим лаҗаратти". Аларның күзләреннән чыккан күз яшьләренә ди, корабльне куйсаң, корабль агып китер иде ди. Ягъни шул кадәр күп күз яше чыгачак. Хәтта Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям нәрсә ди? Караб ул күз яшеннән агып китер. Ул уже елга кебек булачак инде. Бәләкәй елгада караб ага алмый, шулаймы? Елга кебек булачак. Бер кешенең елавына ди. Ва иннахум ла ябкуна дам ди.
һәм алар һич шиксез кан белән дә елаячаклар әле ди. Шуңа күрә күз яшы беткән кан күчәчәк инде. Юрсалул букау аля ахлин нар. Аллаһ Тәгалә ди җәһәннәм әһелләренә, Анас ибн Малик тапшырган хадистә Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтә, Аллаһ Тәгалә җәһәннәм әһелләренә күз яшьләре җибәрер ди. Һәм алар ди шул күз яшьләре биткәнче еларлар ди. Соңыннан алар кан белән елый башларлар ди. Һәм аларның кан елавыннан ди, битләре ярылыр ди. Ягъни ни булыр ди, нәрсәле? Ни инде, җәрәхәт булыр ди. Җәрәхәт барлыкка килер ди. Ни ухдут инде, ни дип килә, оковы. Менә оков ясыйлар бит инде, ров. Шуннан кебек аларның, чөнки кеше зур була бит инде. Кеше бәләкәй булмый, кеше огромный була. Без сезнең белән әйттек, кырдагы теше ни кадәр була дидек? Ухуд тауы кадәр була дидек. Кеше зур. Коранда җылатырга урын күп. Нормально. Алла сакласын. Шуңа күрә аларның да шушы каннары агудан ди, күзләрендә ни булыр ди? Канавалар барлыкка килер ди. Әгәр дә шушы канавалардан корабль агызсаң, корабль агып китер ди. Шуңа күрә нәрсә, кешеләр бик каты елаячаклар, бик каты Аллаһка ялварачаклар. Шуңа күрә нәрсә, алар инде менә бу күферлекне үстен күргән өчен, Аллаһ Тәгаләнең әмреннән баш тартканнар өчен Аллаһ Тәгалә аларны шундый зур газапларга инде бирәчәк. Алла сакласын. Шуңа күрә монда аятлар күп инде әле. Мәсәлән, менә соңгы аятны гына укыйм. Худ сүрәсе 106-107 аятлар. Фәаммәлләзина шақу фәфиннар ди. Бәхетсезләр утта булырлар ди. Ягъни бәхетсез дигән сүз, менә кайбер кеше әйтә бит инде, бу дөньяда кеше үзен бәхетсез ди, кайбер кеше. Шулаймы? Ләкин ул кеше аңласа иде, чын бәхетсезлек ул ахирәттә булачак. Кемдер әйтә, мин бәхетле ди, ләкин чын бәхет ул кая? Ул ахирәттә булачак. Шуңа күрә несчастен тот, кто несчастен будет в жизни вечной. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә әйтә, кем бәхетсезләр ди, утта булырлар ди. Ләһум фиһа зафирун ва шаһиқ ди. Алар ди утта булырлар ди, һәм алар ут эчендә нишләрләр ди? Ыңгырашырлар ди. Ыңгырашырлар ди. Зафирун ва шаһиқ ди, һәм уфылдарлар ди. Ыңгырашырлар һәм уфылдарлар ди. Халидина фиһа ма даматис самавату вал арду илля ма ша'a раббук ди. Һәм алар ди җир һәм күкләр яшәгәндә, алар да анда калырлар ди, илля мәгәр Аллаһ Тәгалә теләүчеләрдән башка инде. Ягъни кемнедер Аллаһ беләбез, иманлы булса кая чыгара? Иманы булган булса җәннәткә чыгара инде. Шуңа күрә Алла сакласын, инде монда бу җәһәннәм хәлләре. Безнең инде димәк җәннәттә калдык 10 кеше, җәннәт белән сөендерелгән, җәһәннәмдә җәһәннәм утыннан ничек котылырга дигән сорауны куябыз инде. Шунда тукталабыз иншалла. Яра, безнең инде узган киләсе атнада дәресләр булмас, бер атна безнең ял була инде, аннарысын җомга көнне башлыйбыз инде таравихларны иншалла. Җомга була бит, әйме? Берсе. Ярый, субханакаллаһумма бихамдик, шаһаду ан ла илаха илля анта, астагфирука ва атубу илейк.